Фатих Карим да репрессияга эләккән кеше. Аны да 37 елда үзенең галәмдәш дуслары язып, әләкләп, бер гаепсезгә 10 елга төрмәгә утыртылган. 4 елдан ул акланып чыккан. Мин Фатих Каримне 4 тапкыр репрессияга эләккән дип уйлыйм. Казанга килгәч, җир төзү техникумында хәзерге милиция идарәсе шәһәрнең урынында урнашкан укыганда аны Мулла Малай дип комсомолдан чыгарганнар. Эләк язганнан соң. Аны горкомма, обкомма тергезгән, комсомолга кайтарган, ләкин аның Мулла Малай булган өчен, Сукыр Мулла үлгән, Фатих Каримга 10 яшь чагында. Шуннан соң аның өстенә язганнар 35 елда, 36 елда эләк язганнар, ялган, нахак язганнар, репрессияләргә утыртканнар. Шуннан чыккан һәм Совет заманында тагы миннән репрессиягә эләкте дип әйтәм. Совет заманынан соң. Совет иле бетте, Фатих Карим яклаган, аның өчен гомерен биргән ил бетте һәм аны атадылар башта Совет пропагандасының бер тамгасы дип. Җәлил дә шул репрессиягә эләгә башлады. Һәм кайберләр аны дәреслекләрдән төшереп калдыра башладылар. Аның карыйбыз. Нинди кеше булган? Фатих Каримның бер генә дә шигыре юк. Сталин яки Ленин, бер кимдә сәясәт, хөкүмәт, партия дигән сүзе юк. Biz bilәбез туфан шигырьләрен, такташ шигырьләрен біләбіз. Фатих Каримдә бер инде сәясәт юк. Ул системаның шаблоны була алмый бит инде. Ягъни Совет иле, ул хезмәт иткән, үзенең тормышын канун биргән ил булганнан соң да Фатих Карим яңадан күтәрелә башлады. Ул онытылмый. Хәзер менә Лейла апа Каримова белән без атна саен кайдыр барабыз. Бөтен кеше аның шигырен яттан белә. Әсәрләрен, Кыңгыраулы яшел гармон, гармунчы аю белән Җирче майы мол. Анда ан шигыре. Моны карагыз. Дәүләт биткән, кешеләрнең ихлас хисләре калган. Һәм мин уйлыйм, бу Фатих Карим өчендә, мин үземдә шулай кабул итәм. Безнең дәүләтебез ул татар милләте үзе. Һәм аның иманлы телебезне, әдәбиятыбызны белгән кешеләре, аларның фикерләү рәвеше. Шул кешеләргә ниндидер рухи азык кирәк. Төрлечә яза вакыты гызыгы үтә тора, шын мәңгелек классик әсәрләр һәм ихлас хис. Ул бит гомерен биргән, карагыз, 1945 ел, сугыш бетерергә 2 ай калган. Февральнең 19-ы, бер көндә эш яра ала, ул сугыш кырынан китми. Аңа кадәр февраль аңа орденга уже имза кагаз җибәргән булганнар. Ул үзе әҗәлен, пуляны эзләп барган кебек. Ул бит сапер, ул барыбер лейтенант. Барыбер чыккан һәм пока аны атып үтермәгәннәр. Ул һаман алга барган. Менә нинди кеше. Ягъни чын каһарманлык, чын ихласлык һәм анасын Фатих Каримның инде 158 шигырь, 9 поэма. Бер кемдә окопта язмаган бу кадәр әсәрне. Ринат Харис әйтә, Гиннес китабына кертерлек ди. Шуннан да. Чөнки шагыйрьләр, язучылар алар редакциядә эшли. Фатих Карим төрмәдән чыккач та киткәч, ул саперлыкка эләгә. Һәм Кенигсбергтә ул кешеләр түшәлеп кырыла торган җирдә шунда һәлак була. Саперлык ул хәтта укып чыга, соңгы айларында укытырга җибәрә лейтенантлыкка, ул Костромада су асты саперлыгын. Һәм менә соңгы сугышында ул танкларны үткәрер өчен елгасына кылган күпер төзетеп, шул күперне җилкәсенә дигән үткәреп, тупларны һәм танкларны үткәрә. Ничек була андый кеше? Җәлилне искә төшергәндә дә, Кормашны искә төшергәндә дә, Фатих Каримны искә төшергәндә дә, һәм якташым Карим Хакеевны искә төшергәндә дә була шундый кешеләр. Һәм минем уйлыйм, безнең татарлык дип, татарлар, башкортларда без шулай дип әйтсен, чуашларда шулай дип әйтсен, безнең милләтләребез шулай. Мин аны барыбер рухи гасырдан килгән тәрбия дип уйлыйм, фидакарлык дип уйлыйм. Һәм ул берничә гасыр элек булган, әле Казан ханлыклары, Алтын Урдалар булган, шуннан калган орлык. Аннан соң менә безнең як. Менә мин Дүсәннән укыган җирем Аят. Без Сарманныкы, без бит Минзәлә өязеннән 270 еллык безнең бабаларыбыз шунда күчеп барган чукынмас өчен. 12 авыл Фатих Карим гына түгел, Айдар Галимов та, Айдар Халим да, Карим Хакимов та, безнең бабаларыбыз шунда барган һәм
Анда Мияка районында Жилдар, Баязит, Кәркәле авыллары, бездәге аят дүсәннәр, алар хәзерге Татарстан территориясеннән барганнар. Кирәк бит. Кирәк бит, менә бу безнең турында гына сүз бармый. Менә Муса Җәлил һәйкәле артындагы 10 чирайны карасаң, Гайнан Кырмашларына, Әхмәт Симаевларына. Мин әйтим, татар халкының Шиелма командасы 11 кеше башларын кискәннәр Гитлерчылар Берлинда кискәннәр. Үзбәкстаннан берәү, Казакъстаннан икәү, Башкортстаннан өчәү, Татарстаннан 2-3, Пензадан, Оромбурдан Җәлил. Ничек алар җыелып бер эшне эшләгәннәр? Менә шундый шәхесләр турында уйлаганда, мин безнең үзебезнең милләттәшләребезнең сынып барганнарында мин әйтер идем, уйлагыз шулар турында, карагыз, көзгегә карагыз. Сез кемнәр? Чишелеш беренче кыен булса да Россия конституциясын, Россия законнарын, Татарстан законнарын үтәргә һәм ялгыш җибәрелгән кануннарны тәңгәлләштерергә кирәк. Ул 309-нчы ул Мәгариф турында канун гына түгел. Россия конституциясы буенча һәм Россия халыклары телләре турындагы федераль закон буенча һәркем үзенең туган телендә укырга, хәтта математикада белем алырга хаклы дип язылган. Әле Россия ул федерация. Безгә Россияны федерация буларак сакларга кирәк, һәм Россиянең законнарын сакларга кирәк. Күз алдына карап, күзгә карап, монархия төзиләр икән. Конституцияны таптап, мәктәпләргә прокуратура җибәрәләр икән. Нишлисең, бу хилаф эш. Атсалар аталар инде. Мин башкача әйтәлмим, бу шулай чынында бу закон бузу, һәм бик күпләр шуны әйткәч, шуңа күрә беренчесе шушы. Ипләп кенә айрым кешеләр, айрым җитәкчеләр, айрым депутатлар әйткәндәй, дистәярым депутат нишләп утырганда. Ни өчен алар иң башта үзебезнең депутатларда ни өчен алар кул күтәрә, ни өчен алар ризалаштырып, әйтегез, услышьте меня дип үгетләп, тавыш бирдертәләр. Аннан соң бездән көләләр бит инде. Менә сез үзегезнең парламентыгыз кабул итте. Сез үзегез телисез бит диләр. Бу хурлануны без үзебез оештырдык бит. Һәм бу хурлану үзебезне баткакка батыру дәвам итә. Чөнки әгәр дә мин балам шәп кеше булсын дип туган телене татар теле дип игълан итмим икән, һәм баламны мәктәпкә бирмим икән татар мәктәбенә, һәм үземнең газетымны, татарча китабымны, шигыремне укымыйм икән, газет, телевидениемне, интернетымны карамыйм икән, мин кем? Мин шулук үзебез ваз кичеп, үзебезне хурлап юкка чыгарабыз икән. Ягъни бу Мәскәү дәрәсе федераль түгел, без үзебез шул депутатларны җибәрәбез. Үзебез ул түрәләребезне мактыйбыз, аларга ялганабыз, ялыйбыз аларның мәгълүм урыннарын. Карагыз инде. Аннан соң үзебез әйтәбез, безнең балабыз надан калмасын, укымасын дибез. Кемгә үпкәлисең? Ягъни иебездә мин инде бу үзебезнең моны кеше татарча белә, ире дә хатыны да белә, берсе начаррак белә, или әнисе дә белә. Татарча сөйләшмәгәч, без бит сөйләшмәйбез. Без бит радионы кабызмыйбыз, телевизорны кабызмыйбыз. Без бит укытмыйбыз. Без бит балабызны театрга алып бармыйбыз. Һәм китапны ачтырып шаккаттырмыйбыз. Без үзебез, безне бетерүчеләр бик көчле түгел, һәм алай ук бетергә дә тормыйлар әле. Шуңа күрә аның 1-2 дигәндә үзебезнең милли үзәң һәм телне куллану. Мин бик гади хәзер стратегиямны әйтәм. Әгәр дә бер татар икенче татарны күрсә, элек алай түгел иде ул, мин дә шуңа тырышам, үз телендә эндәшсен. Әгәр дә кибеттә булса, ул шикләнсә, башта үз телендә эндәшсен. Ул кеше җавап бирергә мөмкин бит ул. Һәм шулай сөйләшсен. Әлбәттә, дәүләт идарә даирәләренә дә сәлам бар. Икенче пункт, бәлки ул беренчедер. Канун язылган буенча иҗтимагый тормышта идарә структура турында 2 теллелек булырга тиеш. Кешеләр идарә оешмасында да, мәктәптә дә ишетергә тиеш. Бу 2-3 телле полилингвизм. Ни өчен ул Швециядә 2-3 телле яңгырый? Ни өчен ул Швейцариядә 3-4 кантонда 3-4 дәүләт теле яши? 3-4 дәүләт теле яши, ул беркемдән һәм күп телне белгән бик шәп балалар үсеп чыга. Ни өчен без бер телгә ризалашырга тиеш? Аның өчен бер нинди коралда күтәрәсе юк. Безгә
Kanun bilen kurallarga hem bilim bilen kurallarga da özümüzdeki tanış kına yaklарға tiyişler kişiler de var. Yani biz öyle pek zor yumuşaklık ko'rsatdik. Mana hazır indi bizge aytib taqarılar indi İran'ı indi deyip aşığız indi maktablarıgızını. Polilingval deyip aytik. Polilingval degenden men şekillenip turam hali. Ul bit İngiliz tilin İrangaş, yaxşı etip matematikini bilgaç. Onu şitilge şakıralar yaxşı orunga. Hem ol tatarsa silaşıp turmuy. Şitilge tayırga mümkün ol. Şuna göre mana biz uylayım. Bizge mana benim baribir devletim, bizning xalqimiz, biz o'zimiz belki biz ol 6-7-8 milyondan belki azirek qolarmiz. Lakin bizge Tatar bulam deganlari yaşarga toplanırga tiyiş. Tatar bulmam deganlari alar Rus bulmay, alarga biz anlatırgan tiyiş. Siz bulasız bывший татарин bulup gitasiz. Ondan sonra mana men Rus gazetinde işledim, Uzak gazetinde işledim, Tatar gazetinde de işledim, Tatar radyosunda da. Başkalar kimlerdir? Rus bulup çıkıp da ki ili Abrusevşi bulup da birisinde de işley almıyorlar. Bu bitinde bir angıralık degen söz bitinde ol. Niye için biz rizalaşırga tiyiz? Özü bizning yoktaşlarımızның, balalarımızның nadan bir tilli bulup kalıuna. Anın bir tilli de bilmeyen kişi ol. Bir tilli de anın suguna turgan, sözden turgan, jargondan turgan, hem hazır İngiliz tili bilen butalagan til bitel ol. Yani ağayını bütünüsü de özü bizning kulda. Tilegen kişi söyleşiga öyrene, 2 şey içinde. Men Komsomolskiy pravda işlegende biriler benim dostqa mandat, mana sen barasın Budapestga 3 aydan sapkor bulup 3 aydan öğrengen ol. Qatayga barışıda öğrengen. Şuna göre bir hikmet var tağı. Men leksiya söylettiler, maktabga çakırıp. Men aytam, nindi siri barsın, tuğan tilini öğreni oğur biçende, metodik işini de oğur indi. Men aytam, en birinci şart tillerge gerek. Mana sen tilesen bu tilini öğrenirge. Mana kurşa, mana hazır hele Udmur tilini öğrene başladım. Akringine bir neçe sözüm bulsa da Albert Razin'in özünü yandırganından soň ol şunanda zor kahraman kişi. Özünün milletinde, başka milletlerinde, Tatarlarında da yoklap ol zor şuşunday batırlık işledi. Niye men Çuvaş rayonundan. Çuvaşlarında köprek. Çuvaş ajırlı da bileydim. Hem ipetozok söyleşeydim, hem bizim Bişbulak rayonunda Çuvaşlar Tatarça söyleşeydi. Mektepte okutmadılar. Mektepte meni Başkurt tilinde de okutmadılar. Lakin men Başkurt'tan Pioner gazetin, Pioner jurnalın hem okudum, hem televizordan qaradım, hem tiyatr kileydi. Mana былтыр bardım Başkurtça diktant yazdıruğa. Dostluk yurtunda bardım yazdım. Bir türlü iki hata жиберgenmen. Diftong yaşlık degendegi ya iki harf bilen bir harf. Şol bir türlü hatany kavatlaganman 5-6 tapkır. Yani mende iki gene hata var, lakin bir vaqtda da men Başkurtça okumadım mektepte. Çünkü bizim tillerimiz yakınlığı şolay. Şuna göre tilek kerek. Tatar halkı, Tatar jurnalistleri şol konsert turunda söyley. Konsertga bara, hem efirga jırlar koya. Hem ortada birer haber bulsa bik zor rahmet. Yani bizden content, informasiya bik az. Televideniyada da az. No da biraz var indi. Radyoda bütünlüğü az. Yaki informasiyalı devlet radyosun ol var, lakin onu azlar tınlay, izlep tapmıyorlar 99'da 2 degen kanalına Tatarstan radyosu. Yani informasiya, maglumat gerek. Maglumat bilen temin etmek gerek milletini, maglumat muhiti bulurga tiyiş. Maglumat muhitinde kuraş bara. Vatandaşlar soğuşu ol hazır kural bilen var mı? Milletimizin düşmanları, yaki ksenofoblar, yaki süper milletçiler, onlar internetke yazıp koyarlar, anonim ravuşta yalganını yazalar. Ol bir rahat, özünün ismen bilmiyorsun, hem men tügel bilem, distelegen kişiler, koy vakitte institutlar oturalar. Olarga tölengen, olar yalanıp oturtulgan, hem her vakitte mana senin makalene, mana niçin men koy bir makalelerini Rusça yazmaya başladım. Olar meni bildi nerse turunda yazganını, hem ol brigada, şunda ok benim yazgandan kapma karşısına, men bir söz yazam, olar 50 sözle karşı olar. Bizim solendaga menin makalelerime
bir соңгы вакытта килгәннәре 700 отклик булды. Bir мәкаләгә татар теле турында мәктәптәге 1200. Шуңа дәвам яздым тагы 1000 Ягъни минем рекорд 2500 җавап килде. И шуның яртысыннан күбесе троллинг. Каршы тору юллары, ягъни безнең татарлар яшисебез килсә, алар интернетка чыгарга тиеш. Үзебезгә кирәкле милли үзаң формалашта торган мәгълүматны карарга тиеш. Һәм бәхәсләр булганда катнашып үзләренең фикерләрен әйтергә тиеш. Чөнки ул профессионаллар, троллерларның кабахат сүзләре ул күренеп тора. Беләсезме, менә бу татар теле турында 17 елдагы бәхәс вакытында нәрсәгә барып җитәләр. Мин турында нәрсә хурламадылар. Без инде мин бит кешеләр укыту ягында түгел. Теләп укыту ягында. Шуңа күрә кыстамыйк аларга теләмәгән кешеләрне. Мин хәтта теге кемдер военныйлар гаиләсе, кемдер башка гаилә, кемдер Татарстан торга теләми, мәктәп директорына киреп гариза язсын да, аны бушатсыннар. Ләкин туган телемдә укыйм дигән гариза яздыруын туктатырга кирәк. Ягъни шушы юл белән барып була ул. Гомумән татар оешмалары булырга тиеш. Бу соңгы шушы 25-30 ел эчендә ул оешмаларның исеме генә калды. Кызганычка каршы яки аларның җитәкчеләре калды күбесенең. Шуңа күрә мин барыбер булай гына әйтәм. Татар яшәгән һәр авылда, һәр татар укыган институтта, мәктәптә, катнаш булган, состав булган җирдә инде. Татар клубы, татар үзәге бар кечкенә. Һәм алар җыелып сөйләшергә тиеш. Әгәр дә теге оештыру методикасын белсә, моны минем автономный плавание дигән китапны тапсыннар да укысыннар, интернетка да куярбыз. Ләкин иң мөһиме, гомумән безнең оешмаларның бәләсе аларның булмавында. Кемдер туган тел көне үткәрсен, кемдер балыкчылар җыйсын, кемдер җыелып яшьләрне таныштырсын. Һәр кайда җыерсыннар да алар арасында бүленеп чыккан җитәкчеләр уртактагы җыела. Ягъни һәр җирдә татарлар нинди дә булса сәбәп табып җыелып үзара аралашырга тиеш. Һәм интернет мәгълүмат мөхитендә катнашу һәм кануннарны үтәү. Интернетка язганда да һәм милләт турында мәсьәләне куйганда да кануннарны бозсак, хәтта митингка барганнарда олар кирсенчә нәтиҗәгә генә китерәчәк. Милли тема белән шөгыльләнеп язган микән һәм бер вакытта да әле мәхкәмәгә барганым юк, җавапка тартылганым юк. Димәк, аларны карап сөйлим, бәлки сезгә тыңлаган вакытта, күңелсезрәктер укыган вакытта, ләкин шикаят, рекламация килгәне юк миңа. Шуңа күрә бигрәк тә хәзер шундый кабахат ысуллар белән ләктерә башладылар. Бигрәк тә интернетта. Шуңа күрә бер сүзне генә язганда да үзегезгә үзегез менә карагыз, ул 282 статья барлыгын, тагы ниләрнең җинаят кодексын карагыз, башыгызда тотыгыз да. Шундый киңәш. Өченчесе, барсы да канунга, барсы да нинди дә проект, нинди дә грантлар алган вакытта алар кирәк, оешмалар. Алар шунда гына кирәк. Башка вакытта без бүген үк барыгыз да оештырып да эшләгез. Безне теркәмәделәр, урын бирмәделәр, финансировать итмәделәр, кирәкми. Не, Азиянда торасыз икән, 2 йорт бар зур. Шунда татарлар бар икән, шын бер 30 татар. Не сезгә туган көнгә җыймаска, танцыга бармаска. Шуңа күрә гайре рәсми, неформаль рәвештә аралашыгызга кирәк. Һәм соңгысы, менә Кавказ халыкларын карыйбыз. Торалар бит, бирешмиләр. Аларның саннары да юк. Алар гырыф-гадәткә буйсыналар. Милли гырыфка, милли әхлакка, милли традицияга, ата-ана сүзенә буйсыналар. Милли оешма дигән аның шул мен әйткәнчә грант кирәк. Ә башкасы өлкәннәрне тыңлаган кеше, туган телен яраткан кеше, үз телендә гәзит, журнал, китап укыган кеше, телевидение, радио, концерт тыңлаган кеше, караган кеше, үзенең минем дәүләтем Татарстанны хурламагыз. Татарстан безнең дәүләт, нинди булса да ул безнең дәүләт һәм бик абруйлы дәүләт. Үзенең экономикасы мәйданы буенча ул Балтык илләрен теләсә кайсыннан зур дәүләт. Аның мөмкинлекләре, вәкаләтләре киселгән булса да бар ул дәүләт. Шушы дәүләтне без сакламасак, саклаган кеше, менә шул була татар, һәм менә шул була татар язмышы. Аның хәрәкәт итү юлларын экспертлар арадан чыккан аксакаллар һәм белгечләр билгеләргә тиеш, алар әйтерләр.
Без сезгә әйтербез калган детальләрен.